Пожалуйста. Какая красота. Наркотик мәддә таратучылар һәм аларны кулланучылар булып киткәннән соң Корабельная урамындагы 56-нчы йорт подъезды менә шундый хәлдә кала. Билгесез кешеләр әфьюн дозасы эзләп ишекләрнең кыекларын кайыралар. Последствия того, что люди приходят сюда и собираются устанавливать закладки. Мы вызывали полицейских. Полицейские сказали, управляющие компании сказали, ну это орудуют наркоманы, те, кто распространяет наркотики бесконтактным способом. Делают сначала вот такие вот ниши себе. Это причем по всему подъезду сделано. Возле окон везде повыковыривали. Йортта күбесенчә яшь парлар яши. Шуңа да биредә балалар күп. Әти-әниләр алар язмышы өчен борчыла. Чөнки наркотиклар кулланган кешедән ни көтәргә белмисең диялар. Для меня, для мамы это вообще страшно. То, что, не дай бог, ребенок со школы будет возвращаться, да, и наткнется вот на этих, я не знаю, как наркодельцов, что ли, как их назвать даже, не знаю, курьеров, да, это будет вообще ужас. Яшәүчеләр проблеманың чишелешен йортны куркынычсыз шәһәр системасына кертүләрендә күрәләр. Алар фикеренчә, видео күзәтү камералары булуы ишек алдында тәртип сакларга ярдәм итәчәк. Моны тиз арада эшләп булмаса, тагын бер юл бар. Кешеләргә ишек алларының начар яктыртылуына зарланып мөрәҗәгать язарга кирәк. Караңгы ишек алды кырын эш башкаручыларны үзенә тартып тора дигән фикердә биредәгеләр. Нет уличного освещения, вот, пожалуйста, мы притягиваем всех сюда, вандалов, маньяков, не знаю, там, наркоманов, вот они и ходят. Мы живем в лесу, на полях со стройкой. Бер ишек алдында проблеманы шишу юлларын эзләсәләр, башкаларга да бу вакытта игътибарлы булырга кирәк. Йорт тирәсендә, подъезд эчендә сәер затларны күрсәгез, тиз арада полициягә мөрәҗәгать итегез.